Сәлем, дуслар. Сәлем. Күп комментарийлар келді біздің шушы челленджға қарата шопот ютубері. Әлбәттә біз аны бүгін искә төшерәчәкбез һәм бүгін біздің яңа уйнаучыбыз бар. Эллари Хакимова бүгін біздің белән. Менә Эллари инде күптән катнашырга тели, шуңа күрә безнең әлбәттә бүген вакытыбыз туры килде һәм без уйнарга әзербез. Сез дә безнең комментарийларда Эллари Хакимова белән төшерүне теләдегез, шуңа күрә без инде сезнең сораулар буенча да әлбәттә Эллари бүген безнең белән. Һәм әйтәсем килә, шопот ютуберының башка артистлар белән без инде төшергәнебез булды. Кемдә белән булса эшләнгәне булса, сез менә түбәндәге ссылкага кирип, анда карый аласыз аны. Андый мөмкинчелек бар. Шуңа күрә әйдәгез уенны тизрәк башлыйк. Миңа инде кызык, тизрәк. Темасын сайлап алыйк. Хәтерләсәгез, Радик Юльякшин белән без инде ризыклар темасына кергән идек. Илдар Хакимов белән без мультфильмнар, әкиятләр темасын алган идек. Бүген нинди тема алабыз, Эллари? Әйдә география турында ясыйбыз. География. Әйдә булай әйтик, илләр, шәһәрләр исеме дә кирергә мөмкин, әйме? Шуңа күрә син башлап җибәр. Син колагыңны киясең, музыка тыңлыйсың. Ул наушникта булган вакытта бер нәрсә дә ишетми, шуңа күрә мин нәрсә әйтәм, ул инде минем авызга карап кына шушы сүзне утырга тиеш була. Африка. Авака. Африка. Аврика. Африка. Африка. Әйе. Испания. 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 Спарта. Испания. Диспосит. Нет. Причем тут Испания? Ишетмим. Ишетмейсің. Куала-Лумпур. Шурама. Куала-Лумпур. Тума. Куала-Лумпур. Куаса. Куала-Лумпур. Куаламбушурум. А ты такой город знаешь? Россия. Россия. Не Россия. кричи, не кричи. Казань. Астрахань. Казань. Ара. Казань. Арас. Казань. Казань. Рада. Казань. Парад. Нет. Казань. Мне сейчас надо город угадать, да? Угу. Казань? Угу. Казань. Франция. Форсаж. Франция. Фара. Франция. Партаса. Франция. Нәрсә инде бу? Башня. Буддисты молятся, да? Нет. Давай тогда. Австралия. Авокадо. Австралия. Австрия. Австралия. Австралия. Да. Таиланд. Шоколад. Таиланд. Таиланд. Да. Ты слышишь, что ли? А? Слышишь? Дмитровград. Турция. Дмитровград. А? Дмитровград. Арабия. Индия. Индия. Бельгия. Индия. Да. Индия. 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 Твоя любимая страна, да? Индия, да. Шри-Ланка. Жерар. Шри-Ланка. Жир? Нет, не жир. Шри-Ланка. И Шри. ки. Шри. Жи. Широкого. Нет, не широкого. Просто Что-то Шри-Ланка. мне совсем не то пошло. Ага. Так, Москва. Б. Москва. Па. Москва. Бо. Москва.
Бужева. Москва. Божева. Нет. Прага. Панама. Нет. Прага. Прага. Ладно, давай дальше. Туктали Ларри, хәзер без буталык бит инде, шәһәрләр белән илләрне бутадык. Шуңа күрә сиңа да авырдыраймы? Әйдә менә хәзер мин сиңа без булган гастрольләр белән йөреп чыккан шәһәрләрнең географиясын әйтәм сиңа. Ярыймы? А сезгә әйтеп китәм, дуслар, безнең 14нче сезоныбыз дәвам итә. Концертларга килегез, күрегез. Сезоныбыз бик яхшы, бик эксклюзив. Шуңа күрә күрми калмагыз. Әлбәттә, барысы да сезнең өчен эшләнә. Шуңа күрә мин сезне концертлар залында әлбәттә көтеп калам. Дуслар, менә монда микрофон илеп тора бит. Иларның колагына кергән музыка ишетелеп тора. Җырның исемен язсагыз комментарийларда. Иң актив кешеләргә бүләк бирәчәкмен. Киттек. Ижевск. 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 Челябинск. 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 Ноябрьск. Ноябрьск. Барда. Ноябрьск. Сургут. Иркутск. Сургут. Кукучмы. Сургут. Сургут. Нижневартовск. А? Нижневартовск. Нижневартовск. Там холодно. Сургут. Нет, уже было. Нижневартовск. А, Нижневартовск. Уфа. Уфа. Да. А, Ага. Магнитогорск. Магнитогорск. Бардыгольск. Конечно, Бардыгольск. Прям Барду хочет Я услышать. придумываю новые города, но я себя не слышу. Так, значит... Оренбург. Ауа. Оренбург. Оренбург. Оренбург? А, Оренбург. Так. Бузулук. буржуй. Бузулук. Бузулук. Буржу. Бузулук. Бужу. Бузулук. Бугу. Бузулук. Буржуй. Москва. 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 А, Москва. Москва. Дуслар, ул белмәгәннәр шәһәрләрне сез үпкәләп калмагыз, чөнки ул ишетми, шуңа күрә кызык, бәлки кызык килеп чыгадыр шәһәрләрнең исеме. Без дәвам итәбез. Тюмень. Тюмень. Тюмень, да, Тюмень. Мы там тоже бываем. Белебей. Меме. Белебей. Мерень. Белебей, сәлам. Мин бер нәрсәләр ишетмим. Раевка. Кава. Раевка. Казахстан. Нет. Раевка. Раевка. Кама. Нет. Пермь. Пермь. Да. Наша родина. Пермякам привет. Челны. Челны. Чеба. Челны. Чебоксары. Нет. Челны. Набережные. Авери. Нет. Набережные. Апе. Набережные Челны. Челны. Чел. Набережные Челны. Правильно. Телефоннан карыйсыңмы? Карыйм. Туймазы. Туймазы. Туймас. Туймазы. А, туймазымы? Достар, білесізбі мен қойын қарайым мұны? Менің инстаграмымда февральға график бар. Шында мына аштым да ең бірінші көзге нәрсе шалынды. Февраль айын оқып, мұнда Элдарияға берген едім. Онда кіріп, сіз біздің гастроль графигімізді көре аласыз. Болды? Қазір мен Сол. А.
Стерлебашево. Стерлибашева. Да. Кандры. Кандры. Она имеет сверхспособности. Знаете это? А ты что, наш график говоришь? Да. Ладно, тогда не по графику. Елабуга. А? Елабуга. Киляп. Келап. Елабуга. Елабуга. Да. Гандурас. Ганди. Ганду. Гандиур. Гандур. Гандурас. Ас. Гондурас. Да. Турция. Турция. Да. Турция, салям. Каза. Каза. Казахстан. Казахстан. Татарстан. Казахстан. Казахстан. Да. Казахстан. Салям алейкум, Казахстан. Этот город она точно знает. Дубай. Дубай. Да. Дубай. Dubayda yashovchi qarindoshlarimizga salom yuboramiz. Amerika. Да. Китай. Китай, что ли? Да. Бүтін айтып кеткен иллерде де өз жырларыбызны яңгыратырга насип болсын дуслар. Кимге сәламларны җибәрдем, кимге онытканмын барыгызга да, барчагызга нинди шәһәрләрдә яшәсәгез дә без сезгә барыгызга да зур сәламнар җибәреп калабыз үзебезнең мәркәзебез Казаннан. Әлбәттә бүгенге уеныбызның нәтиҗәсенә карасак, ким җиңде, ким җиңелде дигән сүз юктыр. Илларига инде география дәресен кабатлау гына булды. Бу инде безгә нинди дә булса дәрес кебек булды. Син дә молодец. Искә төшердем, кай илләрдә, кайларда, кайчан йөргәнемне, безнең гастроль графикларыбызны күз алдыбызга китердек. Анда яшәгән тамашачыларыбызны сагынып киттем, шуңа күрә Сәламнар әйттек. Чыннан да бүгенге челлендж ул нинди дә булса күңелдә җылы кертерлек челлендж булды. Шуңа күрә Лари, рәхмәт сиңа катнашканың өчен. Син бик тырыштың. Мин дә тырыштым инде сиңа ничек тә булса аңлатырга. Әмма ләкин уенның нәтиҗәсе шул. Шуңа күрә дуслар, рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен.